Район газеталарына язылу кампаниясе тәмамланырга 2 ай вакыт калып бара. Бүгенге көндә бу эшнең иң кызган чагы. Исегезгә төшерәбез, газетага почта бүлегендә генә түгел, редакциянең үзенә дә килеп языла алырга мөмкин. Бу күпкә арзанрак булачак. Язылу бәясе почта аша 906 сум 42 тиен, редакциядән алучылар өчен 550 сум. Барыгызны да район газетларына язылырга чакырам. Бу безнең бердән-бер матбугат басмалары, аларны ничек булса да саклап калып, үстерергә. Редакция хезмәткәрләре дә читтә калмый, район халкын газетага яздыру өстендә актив эш алып бара. Без инде актив төстә һәр ярты ел сайын газетабызны алдыручыларга, аны яратып укучыларга бик рәхмәтле. Шулай ук инде яшьрәкләр үзләренең әтиәниләренә яки туганнарына безнең газетабызны бүләк итеп тә яздыра алалар. Газетаны күп еллар дәвамында яратып укучы актив язылучылары да бар. Алар булганда басма матбугат югалмас дигән ышаныч туа. Район газеталарын инде зәйдә яши башлаганнан бирле алдырабыз, семьябыз белән яратып укыйбыз. Татарчасында, русчасында язмаларга килгәндә инде Һәр җомгада район газетасы йортыгызга кунак булып килсен, сезне рухи яктан баетсын. Бүгенге катлаулы заманда бу аеруча мөһим. Адилә Бөрханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.